Assalamu алейкум, мөхтәрәм милләттәшләр. Сез Яңа Гасыр каналында авыл, андагы яшәеш һәм аграр тармакта барган үзгәрешләрне яктыртучы туган җир тапшыруын карыйсыз. Кабат сезнең белән күрешүгә шиксез шатбыз. Бу атнада язда чын йөзен күрсәтте. Электән нигәдер яз хәбәрчеләре дип күчмә кушлар, кара каргалар, сыерчакларны атаганнар. Авылның үз хәбәрчеләре бараның. Иң беренче, кар өстенә кояш нурлары төшә башлау белән, кыш буе явылуда яткан тавыклар җырлы-җырлы ишек алдына чыга. Алар артыннан йорт казы балчык чыккан урыннарны эзләп урамга кузгала. Кар өстеннән бата шума шул казны эзләп алып кайтуларны хәтерләүчеләр бардыр әле арагызда. Хәзер бу күренештә тарих битләрендә үз урынын алды. Әкренләп умартачылар да кыр туяларын урыннарына чыгарып утыртты. Кояш җылыткан көн үзәгендә алары да бер тузгып сәлам биреп ала. Әнә шулай күңелләрне җилкендергән яз җитте җәмәгать. Бу язлар уңышлы, хәвеф-хәтерләрсез булсын дип кенә телисе кала. Узган елга корылыктан соң бигрәк тә. Бүгенге чыгарылышта игенчелектә тотылган акчалар үзен аклаганмы? Терлекчелеккә нинди планнар? Чистай агро җәмгыятеннән безнең репортаж. Эшмәкәрләрне бүген ниләр борчый? Хәл итәсе мәсьәләләрне бу атнада уртага салып сөйләштеләр. Хәзерләүләр контораларын торгызып булырмы? Бәяләр артуга ничек каршы торырга? Татарстан кулланучылар берлегендәге уйланулар. Язгы ярминкәләр көзгесеннән нәрсә белән аерыла? Шәһәрләрдә авыл хуҗалыгы ярминкәләре башланды. Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. Бүген терлекчелектә дә, игенчелектә дә өстен кушылганнарны гына үтәү җитми. Эре хуҗалыкмы ул, фермермы, бу тармакка бизнес итеп карау зарур. Саны исәпли торган замана. Соңгы елларда малларның баш санын киметүче район һәм хуҗалыклар бар. Моның сәбәпләрен дә төрлечә аңлатырга мөмкин. Кайберләре бу тармак белән шөгыльләнүдән бөтенләй баш тарта, икенчеләре ирексездән киметергә мәҗбүр була. Нәрсә соң ул ирексездән киметү? Хәзер хуҗалыкларда сәламәт терлек кенә асралырга тиеш. Лейкоз һәм маститлы сыерлар калырга тиеш түгел. Димәк, авыру чыккан сыерлардан котылмый хәлең юк. Мондый хәл Чистай агро җәмгыятендә дә күзәтелә. Алар вамин, сөт иленнән мирас булып калган малларны моңарча асраган инде. Ни өчен? Чөнки алар залукта була. Хәзер бар милекне үзләренә күчергәч, авыру малларны кыскартканалар. Хуҗалыкның бүген үк нәселле маллар кайтару мөмкинлеге бар. Мәсәлән, игенчелеккә инвестициялар җәлеп итүен генә алыйк. 2019 елда 255 миллион сум булса, 2020 елда 282 миллион, ә менә 2021 елда инвестиция күләме бермә-бер кимегән. Чөнки алган саф табышлары ел сайын артып бара. Игенчелектә кисәк күтәрелеш ясаган хуҗалыкның терлекчелеккә планнары ничек? Анысы киләсе видео язмада. Чистай агро җәмгыятенең төп бурычы лейкозлы маллардан арыну була. Элеккеге хуҗалардан калган мирастан бүген инде тулысынча чистарынганалар. Хәзер 300 башка якын сыерны тәрбияләү үзгәртелгән. Иң беренче ашату рационын җайга салганнар. У нас специальный кормоцех есть. Безнең махсус азык цехы бар. Без анда барлык ингредиентларны да кулланабыз. Силос, синаж, печән. Концентрат өлеше сыравакланмасыннан тора. Савым сыерлары өчен азыкны без махсус рецептура буенча премикс кушып әзерлибез. Катнаш азык кукуруз, көнбагыш төбе, солы белән борчак кушылмасы, арпа һәм бодайдан тора. Нәтиҗәсе бар. Ашатуны дөрес итеп көйләү продукцияны арттырырга мөмкинлек бирде ди Леонард Шабаев. Результат есть. Әлбәттә, нәтиҗәсе күренә. Балансланмаган азык биргәндә савым күләме 1 сыерга 8 килограмм булса, хәзер инде бу күрсәткеч 17,1 кило тәшкил итә. Алда 21 литр күрсәткеченә җитәргә исәп бар. Һәр сыердан 21 литр сөткә чыгу өчен сыерларның генетик яктан мөмкинлекләре бар. Шушы нәтиҗәгә ирешелсә, терлекчелекне табышка эшли дип санарга була. Әмма әлеге сыер көтүендә бераз араларга исәпләре. Моның өчен Киров өлкәсеннән нәселле таналар белешкәннәр. Бу бераз сыерларның баш санын арттырырга да булышачак диләр. Безнең дорожный картабызда бар. Безнең планнар менә шу җезба сыер белән исәп сыер башына 6600 литр сөткә чыгарга. Bir yılga da 6600 başlayınca. Andan sonra дальнейшая перспективада уже наращивать поголовье сырларны. А җиткезергә аны 23 елга җиткезергә 600 башка. И 600 баштан савырга 6600 литр сыр башына. Менә шул чирактагына терлекчелек тармагын да эшләүне, терлекчелек тармагында вложенияларны аклар дип уйлыйбыз.
Сорсыз авылы янәшәсендәге бутыракларда элек дуңгызлар асралган. Шушка торакларын әкренләп сыер асрарлык итеп үзгәртәләр. Тагын шушындый 24 ферма бар икәнен исәпкә алсак, эш җитәрлек әле биредә. Нәселле 120 баш тона кайтканчы, менә бу 3 торакны да үзгәртеп корырга туры киләчәк. Ну, тут в дальнейшем планируется реконструкция всего. Хәзерге көндә терлекнең азык ашханәләрен, сыерларның ял итү мәйданчыкларын, яктырту, вентиляция җиһазларын төзекләндерүгә керешәбез. Малларга уңайлы шартлар, тиешлек микроклимат булдыру өстендә эшләячәкбез. Әлегә биредә 10 кеше хезмәт куя, көндәлек 4 тонна сөт савыла. Рәйхания апа сүзләренчә, яшь терлеккә игътибарны арттырырга кирәк. Тона бозауларның үсү вакытын кыскартуда чыгымнарны бермә-бер киметәчәк. Бозауларыбыз әйбәт үсәләр. Сораучылар күп. Күбесенчә бездә алырга тырышалар. Үгез бозауларны сатабыз да. Шул. Таналар үзебездә кала. Ай сайын үлчибез. Примерно 8 грамм бозау башына чыга привесыбыз. Уртачада. Мал табибы һәм ясалма орлыкландыру технологы Ангелина белән Александр яшь гаилә. Хуҗалык аларны торак белән тәэмин иткән, машина биргән. Эш шартларыннан зорланмыйлар. Разные ситуации бывают. Яңа туган бозауга туганнан соң 1 сәгать эчендә угыз сөте эшертү бик мөһим. Профилактика максатыннан сыерларга 3 фазадан торган вакциналар ясыйбыз. Үз чиратында бу бозауларның иммунитетына да тәэсир итә. Яшьләр яңалыкка омтылучан. Александр узган ел 100 сыердан 89 бозау алган. Үз эшен нәтиҗәле итүдә терлекчелекне цифрлаштыру кирәк дип белгеч. Цифровизация, она... Цифрлаштыру эшне җиңеләйтүдә бик зур ярдәм ул. Шуңа күрә без аны үзебезнең оешмада да әкренләп кертәчәкбез. Әлегә Чистай агрохуҗалыгында табышлылык ягыннан терлекчелек, игенчелек тармагына караганда шактый калыша. 2021 елда акча кеременең 70% үсемлекчелектән кергән. Акчага әйләндерсәк 441 миллион сум. Хәер, хуҗалык бу тармакка инвестицияны да мулдан тамызган. 3 елга 700 миллион сум аз түгел. Алар менә биредә ачык күренә. Техник егәрлек, шәшү эшләрен бер атнада башкарып чыгарга мөмкинлек бирә диләр. Тракторлар бишәү, Россельмаш бүллерлар алып кайттык, 535 көчле аткычы. Без алар белән Бурго пассивный комплекс, чәчү комплексын тагабыз да, бер 8-10 көн эчендә бөтен чәчү безнең бетә инде. Алла теләсә ала бирсә. Чәчүгә бөтен нәрсә әзер. Топливо 150 тонна тирәсе безнең кайтты. Теге семена бөтен нәрсә кайткан инде бездә. Эшлибез листовой подкормка белән, препаратлар белән, алары да кайткан бөтен складта. Барлыгы 20 мең гектар җир, шуның 3 меңе күп еллыклар, 2 меңе чиста пар, 15 мең гектары шәшүлеккә кала. Гомумән, шәшү туфрак эшкәртүдә генә түгел, үсемлекләрне вакытында саклау өчен дә көч-куәт җитәрлек бирде. Үткән елларны алып кайттык. Барс 2,5 тонналы опрыскивателләр 3 штук. Бүгенге көндә 3 яңа кайткан менә, булары басып тора. Һәм 4 прицепной опрыскиватель бар. Шул берсе пассивный бер опрыскиватель тагын Миллер бар, анысы 36 метр киңлеге ала инде үзенә. Менә ул Миллер дигәннәре. Ул бер юлы берничә эш башкарырга сәләтле. Үз тәгәрмәчләрен кидерсәң, астыннан җиңел машина чыгып йөри ала. Потому что на него агрегатируется жатка спереди. Алгы яктагы ургыч агрегаты 11 метрлы, киңлеге 9 метр тәшкил итә. Сиптергече 36 метрлы. Яз көннәрендәге шәшү алдыннан җир эшкәртү вакытында батмасын өчен аңа кичкенә генә көпчәкләр урнаштырылган. Көнбагышны тизрәк өлгертә торган сыйклык сиптерергә дә уңайлы. Аның өчен махсус җайланма биеклекне 2 метрга кадәр җиткерә ала. Техниканың биеклеген һәм киңлеген көйләү мөмкинлеге дә бар. Бүгенге вазгыять санкцияләр чорында техник культура орлыкларына кытлык булыр дигән фаразлар дөреслеккә туры килми ди Рафагат әфәнде. Бүген дә көнбагыш, рапас, чөгендер орлыгы тәкъдим итүчеләр буа-буарлык. Тик менә бәяләре генә шактый кыйммәтләнгән. Бу хуҗалыкта аларны алдан ук җитәрлек күләмдә алып куйганнар. Хәзер кояш карый башлау белән орлыкларны җылыту башланачак. Без иң беренче ясыйбыз чыгарып воздушно-тепловой обогрев, җылытабыз орлыкларны и сразу линияга керә инкрустацияга орлыкларны агулыйбыз. Бүгенге көндә агулар белән безнең полностью хуҗалык тәэмин ителгән. Тәэмин ителгән 60 миллионлык почти без быел гына закупили шул агу материаллары. Элеватор үзләренеке бөртек киптерү һәм чистарту җайланмасы урнаштырылган. Бу кадәр коралланыш белән хуҗалык игенчелектә бүтән инвестиция кертми генә дә берничә ел эшләргә мөмкин. Рентабельность буенча безнең барлыгы саф табыш 256 миллион. 256 миллион, шуның 8 миллионы бу терлекчелек тармагыннан керде.
Қалғаны сонда 250 миллионы кірді өсімшілік тармағынан. Рентабельность где-то 39% біздің бұл өзіміздің жетіштірген продукциядан. Хәзер чират тірлікшілікке жеткендер мұғайын. Онда да соллы инвестициялар жәлеп етілсе, табышы игеншілік тармағынан қолышмас деп ышаныйк. Бу атнада Татарстан президенті Рөстәм Миңнеханов республика эшмәкәрләре белән очрашты. Безнең илгә карата кабул ителгән санкциялар аларны да уратып үтмәгән. Кайсылары җитештерү өчен шималны чит илләрдән алса, икенчеләре киресенчә товарын Европа илләренә саткан. Бу районында брай эшкәртүче Марат Фәсхиев хакында узган ел сезгә сөйләгән идек. Ул да бүгенгә борчуын Рөстәм Миңнехановка җиткерде. Минем шикелле кичкене производительләр алар районнарда бик күп. Шуларны бергә җыеп, например, берәр склад төзеп, сату өчен, аны упаковать өчен, пасовать өчен, Казан тирәсендә берәр склад төзеп, аны маркетплейсларга җибәреп мөмкин бар ит безнең элек загыт конторалар. Менә шуның шикелләргә китте. Дөрес фикер. Бөтен әйберне элек загыт конторага ашлайды. Тиреме, җынма, итме, башкасымы күпме сезнең брай. Без елга 4000 тонна эшкәртәбез. 4000 тонна. 4000 тонна. 21 елда Австрияга, Германияга саттык. Шит илләргә түгел, безнең үзебездә Татарстанда аша бетерәләр нагырданы. Без бик шат булырбыз. Глютен дә юк, аны соңында сен 5 мәртә җылытып башласаң да бер нәрсә булмый. Элек әби бабайлар яратып кулланган брайны. Хәзерге буынның бик исе китмиме, әллә инде мәгълүмат җитеп бетмиме, брай ярмасы бик аз ашала бездә. Очрашуда аны үзебезнең халыкка җиткерү юлларын эзләүне кулланучылар берлегенә йөкләделәр. Татарстан кулланучылар берлеге эшчәнлегенә ихтыяҗ арткан соңгы вакытта. Нәтиҗәләр шуны дәлилли. Март айында уздырылган еллык коллегиядә кулланучылар берлегенең 2021 елда 18 миллиард сумлык хезмәт күрсәтүе билгеле булды. Моңа хәзерләүләр, сәүдә, җитештерү һәм ваклап сату керә. Җитәкчелек бәяләр артуын ничек кабул иткән соң? Бу һәм башка сорауларга киләсе видеоязмада ачыклык керттербез. Үткән ел 8 октябрьдә чыктык бу якка. Бик әйбәт. Халык үзенә кирәк әйберне ала. Сайлап алалар, кирәк булган әйберләрен заказ бирәләр, һәр вакыт кайтартып торабыз. Халыкка кирәкле яраклар бөтенесе бар. Байраш авылы кибетен узган ел тулысынча төзекләндергәннәр. Хәзер сатып алучылар товарны үзләре сайлап ала. Мондый ысулга күчкәч, акча әйләнеше дә артты ди Зәки апа. Көн сайын 25 мең сумлык товар сатыла икән. Тәтеш кулланучылар җәмгыятенең 19 кибете бар. Җитәкчеләре әйтүенчә, бүген сатучыларга кытлык күзәтелә. Шулай да кыенлыкларны җиңәргә тырышалар. Республика күләмендә 1000дән артык авыл кибетсез бүген. Анда яшәүчеләрне көндәлек кирәк-ярак белән тәэмин итү кулланучылар берлеге вазифасында. Безнең 1000дән артык авылга бүген көндә автолавкалар йөри. Бүген көндә безнең 120 автолавка. Быел әле өстәмә тагын менә автолавкалар алабыз. Авыл һаманда Рамил үсергә түгел бит. Менә шушы магазинсыз авылларның саны арта тора. И һәрбер авылга без барып җитәргә тиеш икәнен максат итеп, без аны шуның өстендә эшлибез. Ну бит инде автолавка гына түгел. Biz her yılda magazin salıp barabız hazır. Buna bu magazinler hazır 120'den arttı. Bu yıl bizden tağın 13 magazin buna devlet yardımı bile salabız. Onun bütün üstüde buna şu halkka şu savda hizmeti ko'rsatу yüzünden işlerine tırgan işler indi. Bugün bарлык сатып алучыларны борчыганы бәяләрнең кисәк артуы. Шуңа да сатып алучылар ябырылып кибеттән көндәлек азык-төлекне күпләп алып калырга кереште. Бәяләр артуының берничә сәбәбен ачып бирде сәүдәгәрләр. Надо сказать комплексно. Әлбәттә, халыкта әзме-күпме азык-төлек бетәр дигән курку хисе бар. Ләкин безнең халык хәстәрле. Икенчедән, әлеге вазгыятьнең спекулятив характерда оештырылуы дөреслеккә күбрәк туры килә. Товарларга бәяләр арту излекле чылбырны хәтерләтә. Илдар әфәнденең спекуляция сүзен куллануы да урынлыдыр. Хәзер алар бит алып сатарлар дип атала. Аларны әллә ни тикшерү, контрольләү дә юк. Икенчедән, сатып алучыга товарның күләмен чикләү дә тиешле нәтиҗәне бирмәде. Бу бәя арту искусственно килеп чыккан әйбер дип әйтәм мин аны. Безнең республикада җитәрлек күләмдә мин генә әйтмим инде аны бөтен кеше дә әйтә, шикәре бараның, оны бараның да кайбер менә әйтик менә үзебезнең производствоны гына инде. Импортный оборудование азрак запчастлары юктыр инде бүген көндә. Ну безнең җегетләр авыл положениедан чыга. Ниндидер өстәмә продукцияга, ниндидер импортный аның
қатнашмалары жетіп бітмейдір енді. Бой бірлерін өттік енді біз. Мен ана өзіміздікілерде айтам, ол талон вақытында керек болса да, керек болмаса да, біз аны тұтырдық, жедік олай бірнай манасын шығарып ташладық енді. Мен қар вақытта қоршы болдым бой бірге, реттенердім. Қазір қолланушылар жәмғиятлары да бұлдыра олған қадар шималыны өзлері жетіштірге тұрыша. Мәселен, Тәтіш қолланушылар жәмғияты жер ішкертіп бір төгістірі. 50 гектар жеріні 1200-ге жеткіргендер. Бүгін әне шунда шешерге ұрлық әзірлеу білен мәшғүлләр. Ашлыққа бәйелер бик төбен түшкен елларда болды. Нишарадан бишара дегендей, ол вақытта ағын тігірмәні қоярға мәжбүр болалар. Как говорится, начинаешь с маленького, потом приходит аппетит. Бөртеклеләрнең бәясе төшә башлагач, без хуҗалыкны рентабельлеккә чыгару турында уйлана башладык. Шуңа күрә фермер 4М дигән бензин тегермәне сатып алдык. Ул сәгатенә 1000 тонна орлык җитештерергә сәләтле. Бөртеклеләргә бәя артык төшкән елларда без орлыкларны үзебез эшкәртәбез. Аңардан 4 фракция, югары һәм беренче сортлы ын, көрпә килеп чыга. Шуннан соң буларның барысын да сатуга җибәрәбез. Ипи пешерү белән шөгыльләнәсең икән, әлбәттә, он запасын булу хәерле. Тәтеш кулланучылар җәмгыяте өчен ипи пешерү цехы бик тә кадерле. Биредә аена 60 тонна икмәк пешерелә. 12 пешекченең һәр кайсына 5 тонна дигән сүз. Бу кадәр күләмнең 70% шәһәрдә сатылса, 30% авыл кибетләренә озатыла. Наименование мы печем 32. Хәзерге вакытта без барлыгы 32 төрдәге ризык пешерәбез. Югары сортлы бодай икмәге, арыш ипие, батон, шулай ук төрле күмәчләргә ихтыяҗ аеруча зур. Ел саен ассортиментны яңартып торабыз. Быел гына әле составында йод булган һәм чүпрәсез икмәкләр дә пешерә башладык. Әйтүләренчә, ипи пешерү тармагы тотырыклы. Табыш алмый калган аебыз юк диләр. Он үзләренеке булса да, шикәре, майы, чүпрәсен сатып алырга туры килә. Булар барысы да икмәкнең үз кыйммәтендә чагыла. 1968 елгы 2 мешне сүтмәгәннәр. Аларны чиратлаштырып бүген дә эшләтәләр. Чөнки монда пешкән ипи тәмле дә, миш газны да аз сарыф итә икән. Цены у нас мы последний раз повышали в сентябре 2021 года. Бәяләрне соңгы тапкыр узган елның сентябрь аенда күтәргән идек. Безнең үз сыныбыз булганга күрә, бәяләр әлегә тотрыклы хәлдә тора. Район кулланучылар берлегенең камыр ризыклары әзерләүче цехы да бар. Биредә 45 төрле ризык пешерелә. Әмма иң күп сатылучылары өчпешмак, өлеш, гөбәдия һәм төрле пироглар. Ай сайын якынча 1 миллион сумлык ризык әзерләп 8 кибеткә һәм үзләренең кулинариясенә җибәрәләр. Қолдан да пішіргенге тәмдедір енді жан жылысы беріп ішлейбіз, Аллаға шүкір, ішіміз бек кейбет, сейініп шақланып ішлейбіз, ішімізді шақланып ішке келебіз. Районымызда 8 кибет, 8 ауыл, алар барсыда алалар, ерте біле келіп ішлейбіз, бек сейініп алалар, бүтін халық яратып ашылар. Бүген халык арасында кулланучылар җәмгыятенә ихтыяҗ арткан. Сатып алу күләме шуны раслый. Бер елга үсеш 5% булды ди Илдус Хатипов. Безнең производствода теге бик күп үзебезнең дә потребность шулык яшелсәдә, җиләк җимештә и он шикәр команда, шуның өчен без тырышабыз бәяләрен тотып торырга бүгенге көндә. Андый теге кисәк кенә күтәрелеп киткән бәяләр артыннан теге бәя күтәрергә бик ашкып тормыйбыз. Потому что бүгенге көндә потреб союз системасына, райпо системасына ихтыяҗ арта, и хәзерге менә бу вазгыять вакытында тагын да арта. Шуның өчен бу теге көн мәсьәләсе дип әйтсәң дә бу. Әлбәттә, кулланучылар берлегенең хезмәте кибет тоту, ипи пешерү, сәүдә белән генә шикләнми. Әле алар авыл халкы җитештергән шималны сатып алып, эшкәртергә дә бурычлы. 2021 һәм 2025 елларга төзелгән концепциянең эштәлегендә дә ачык чагыла бу. Тик менә ит сөт җитештерүче, бәрәңге үстерүчеләр генә кими бар авылда. Моны урындагылар тирәнрәк аңлый һәм сизә. Потенциал села сегодня во многом зависит от того населения, кто там живет. Авылның потенциалы күбесенчә анда яшәүче халыктан тора. Мисал өчен, өлкән яшьтәге кешеләр бар әйберне дә үзләренә җитәрлек итеп кенә җитештерәләр һәм аларның күпчелеге мөгезле эре терлектә асрамый. Менә инде 3 ел дәвамында Татпотреб союз безне орлыклар белән тәэмин итә, ләкин авыл халкы арасыннан беркемнең дә сату өчен дип үз теләге белән безгә кишер, чөгендер, кәбестә китергәне булмады. Хәзер ярминкәгә алып чыгу өчен бәрәңгесен, итен, яшелчәсен фермер яки эре хуҗалыклардан алырга туры килер мөгаен. Чөнки авылда нидер үстерү яки җитештерү физик көч таләп итә. Авылларда андый көчләр кызганыч кимәгәннән кими бара. Он 9 марттан Казанда язга авыл хуҗалыгы ярминкәләре башланып китте. Һәр шимбә иртәнге сәгать 6дан көндезге 12гә кадәр башкалабызда барлыгы 15 мәйданчыкта сәүдәгәрли. Ярминкәләрдә нәрсәгә ихтыяҗ арткан? Азык-төлек җитәрлекме?
Иң мөһиме, бәяләреннән халык канәгатьме? Узган шимбәдәге ярминкәдә әнә шул сорауларга җавап эзләдек. Батыр Шина урамындагы ярминкәнең кызган чагы. Монда җыелган халыкның башында бер генә уй: шикәр алып калырга. Ярминкәдә шикәр комының килосын 60 сумнан саталар. Өстәвенә бер кешенең кулына 10 килограммнан артыгын бирмиләр дә. Әлеге вазгыятьнең төп сәбәбе нидә икән? Халык нәрсәдән курка? Минем лично идея песок юк, 1-2 килодан ара. Шуңа күрә бәясе арта дип кешеләр куркан, шуңа күрә әзрәк алып куя. 1-2 атна уже кибеттә бөтенләй юк. Кичә менә әйттеләр, Новониколаевскида булган 68-дән. Аннары бер таныш кыз хатын минем алган. Аннан карым уже 78-гә менгереп куйдылар дип песок диде. Менә мин алган, 3нче көн менә пятерочкада. Анда 76 сум 29 тиен иде. Кайсы бер җирдә 120 сум дип киласы. Көзге ярминкәнең төп патшасы бәрәңге булса, бүгенгесе шикәр кома. Ярминкә башланып 1 сәгать үтәргә дә өлгермәде, аны алып та бетерделәр. Булды бетте. Киров районының Батыр Шина урамындагы ярминкәдә Чүпрәле Буа районы вәкилләре сату итә. Чүпрәле районыннан барлыгы 12 тонна ярым шикәр кома алып килгәннәр. Ләкин халыкны тик бер сорау борчый: алдагы көннәрдә шикәргә генә түгел, башка төр азык-төлеккә дә кытлык булмасмы? 1250 кешегә җитәрлек күләмдә шикәр комы бар. Аның өчен борчыласы киләсе атнага безнең Буа муниципаль районында киләчәк. Буа муниципаль районында безнең шикәр заводы бар. Шулай булгачтан без 2 машина белән тагын да күбрәк шикәр комын алып килербез. Куркасы юк, Татарстан Республикасында бөтен төрле продукциядә җитәрлек. Ит, сөт, менә фермерларга рәхмәт, үзебезнең авыл хуҗалыгында эшләүче предприятиеләребезгә рәхмәт. Алар Татарстан халкын азык-төлек белән тәэмин итәргә сәләтле. Без бүген Чүпрәле районы казанлыларга 4 миллионга якынлык продукция алып килдек. Безнең ассортиментта бүген инде зирно безнең 24 тонна менә хәзерге вакытта сатылып тора торган шикәр коммун 2 тонна артык алып килдек. Ын алып килдек, ул инде фасовонный мишукларда, кичкенә капчыкларда фасовонный ын алып килдек. Бәрәңге, менә халык инде ажиотаж иде безнең бәрәңге киз вакытында. Менә бүген бәрәңге свободный тора. Бүген 3 штучкада бәрәңге сатабыз. Аның бәясе дә 35 сум. Шикәр комына бүген бераз кичле ажиотаж булды. Ул уйлыйм мин, беренче ярмарка булганлык беләндер. Киләсе ярмаркалардан да нәрсә булмастыр, чөнки халык тынычланыр дип уйлыйм. Әмма уңыш узган елгы булса да, көзге чор белән чагыштырганда бәяләрнең өскә үрмәләве сизелә. Мисал өчен күзен бәрәңге 18 сумына булса, хәзер 2 тапкыр диярлек арткан, 35 сум. Карабудайны 90 сумнан саталар, әйт бәясе исә 420-гә кадәр менгән. Җитештерүче һәм сатучылар моны терлек азыгына шулай ук ягулыкка бәяләр арту нәтиҗәсе дип белдерде. Көзге бәядән менә 30-40 сумга менде инде. 30-40 сумга китте итләр. Тагында атачак әле. Кем белә, әлсе урожай яхшы булса, нормальный булыр. Әмма шунысын да исәпкә алырга кирәк. Күпчелек халыкка арзан бәя генә түгел, ризыкның сыйфаты да мөһим. Бәяләр артып торуына карамастан, һәр төр азык-төлекнең үз сатып алучысы табыла. Ярминкәдәге иң зур чиратлар әлбәттә шикәрдән кала, ит, сөт ризыкларына һәм йомыркага булгандыр. Канәгатьләндерә. Монда үз йортында үскән тәмле йомыркалар. Әйе, 1 сәгать торабыз инде, 1 сәгать. Бәя инде нәрсә дип әйтергә инде. Күтәрелгән, без канәгать булмыйча нишәйбез инде. Кемдер азык-төлек хакы артуын тынычрак кабул итә. Шул ук вакытта ризасызлык белдерүчеләр дә очрый. Бүген он алдым, он на 1,5 раза арткан. Это тоже плохо. Көн сайын ипи ашамыйча тормыйбыз, пешеренмичә тормыйбыз. Аннары алдым, ансы индейкаларның хаклары бик арталмаган. Бүтән әйберләр барсы да арткан. Бик авыр тормыш хәзерге вакытта. Пенсияны арттырмыйлар. Әз генә эшләсәң 7,000 аласың, шуның янына барыбер арттырмаган булгач, компенсация булмагач, пенсияда булмагач, нәрсәгә яшәргә кирәк хәзерге заманда. Әйе, халыкны да аңлап булам. Үзенең хәләл хезмәте белән эшләп алган акчасын бар нәрсәгә җиткерергә дә кирәк. Ничек кенә булмасын, авыл хуҗалыгы ярминкәләре халыкның тормышын әзме-күпме җиңеләйтү максаты белән оештырыла. Язгы ярминкәләр 23 апрельгә кадәр һәр шимбә сайын үткәреләчәк. Туган җир тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Аның чираттагысын киләсе җомга 18 сәгатьтә карарга онытмагыз. Теләк тәкъдимнәрегезне WhatsApp номерына юлларга мөмкин. Якыннарыгызны һәм үзегезне саклагыз. Туган җиребездә бәхетле мул яшик.